Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дип әйтәләр. Һәм миңа калса, сезнең очракта инде 100 төрлесе дә үзләштерелгән кебек. Безнең Илһам абый битне Алла итеп күрәбез без ул вакытны. Шул заманада ук Илһам абый миңа игътибар иткәндер. Монда безнең гастрольләр географиясе, монда безнең фотосюжетларыбыз симфоник оркестрга кушылып, татар җырлары яңгырамый башлады. Кызганычка каршы. Менә оннан соң сезнең белән филармония эшчәнлегенә тагын әйләнеп кайтасы килә. Менә онда бит инде сезнең чыгышларыгыздан кала да бик күп чаралар үтә. Ул шулай ук эстрада концертлары һәм классик концертлар. Менә филармониянең ишеге һәр кемгә дә ачыкмы? Татар халкының көе ул безнең моңабыз. Ул безнең җырыбыз. Ул бездә генә шулай. Ул бездә генә. Аны бер генә халыктан да андый моң юк. Хәтта ки үзебезнең ансамбльдәге балаларга да мин аларны балалар дип йөрмим, артистларга да әйтәм. Сез аз эшлисез. Ашап утырганны куялар. Тегендә ял иткәнне куялар. Милләткә син хезмәт итәме соң? Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Көннәрегез матур үтсен дигән теләктә сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Тапшыруыбызның бүгенге кунагы татар халкына бар күңелен биреп хезмәт итә. Ул милләт җанлы шәхес. Без аны опера җырчысы, музыкант, җырлар авторы, алып баручы буларак та беләбез. Инде аңлагансыздыр, бездә бүген кунакта Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең сәнгать җитәкчесе, Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты, хөрмәтле шәхесебез Айдар абый Фәйзрахманов. Хәерле көн, Айдар абый. Хәерле көн, Гөлүзә, хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар. Чыннан да менә турыдан-туры эфир ул, турыдан-туры тамашачы белән сөйләшү ул бик җаваплы. Шуның өчен әйдә Гөлүзә башлап җибәрик. Аллага тапшырып башлыйк. Һәм безнең тамашачыларыбыз да безнең әңгәмәбезгә кушыла алалар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Айдар абый, менә егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дип әйтәләр. Һәм миңа калса, сезнең очракта инде 100 төрлесе дә үзләштерелгән кебек. Менә безнең хәбәрчебез сезнең хакта, сезнең иҗатыгыз турында махсус сюжет әзерләде. Хәзер әйдәгез бергәләп карап үтик әле. Игътибар экранга. Айдар Фәтхрахман улы Фәйзрахманов Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Казан дәүләт педагогик университетының музыка факультеты профессоры, кафедра мөдире, Татар дәүләт филармониясенең сәнгать җитәкчесе. Айдар әфәнденең уңышлары санап бетергесез. Мәртәбәле исемнәрен тиз генә барлап чыгам димә. Җырчы 27 ел опера сәхнәсендә хезмәт куя. Халык җырларын башкаручы буларак танылу ала. Инде 20 ел дәвамында Татарстан дәүләт фольклор музыкасы ансамбленең сәнгать җитәкчесе сыйфатында хезмәт куя. Ансамбль берничә дистә чит илле чыгышлар ясый. Халык җырларын, көйләрен бертөкләп җыю, саклап калу коллективның төп бурычы. Татарстан Республикасы фольклор музыкасы ансамбле яшь буында сәнгатькә, борынгы моңлы җырларыбызга, милли уен коралларына мәхәббәт уята, милли моңны, телне, милләтне сакларга өнди. Айдар абый, менә татар халкы гомер-гомергә бит инде ул сәнгатьне, матурлыкны, хезмәтне яраткан. Һәм әлеге сүзләргә мисал итеп мин сезне китерер идем. Чөнки инде сез әйтеп үткәнемчә милләт җанлы шәхес. Менә әле күптән түгел генә сезнең яңа китабыгыз да дөнья күрде. Ул инде юлын белгән арымас дип атала. Һәм миңа калса, менә китапның исеме дә сезнең инде төп асылыгызны ачып бирә кебек. Килешәсезме? Гөлүзә, ул менә кешенең күңеле, аның бу дөньяга килүе, килеп тәрбия алуы, аннары инде ул үсеп җитеп иҗат итә башлавы, бөтенесе дә бер тармактан, ул синең нигезеңнән, ул синең тамырыңнан бара. Менә мин чын мәгънәсендә бик бәхетле нәрсәм белә, безнең әтием белә әнием 6 баланы тәрбияләп үстерделәр. Мин чын татар мөхитендә үстем. Һәм шушы татарлыгым минем бүгенгә кадәр Алланың биргәненә шөкер, чәчәк ата. Мин чөнки бөтен килеш кыяфәтем белә дә юкка гына менә шундый матур түбәтә килеп утырмады бүген туры эфирга. Чөнки мин аны
берникадәр теге шау йөзеннән дә эшләмим. Бу күңел халәте, шулай бит? Бу минем күңел халәтем. Чөнки мөгай менә шушы күңел халәтем мине заманында җырчы буларак халыкка тәкъдим итә. Шушы күңел халәтем мине инде 27 ел опера һәм балет театрында эшләгәннән соң фольклор музыкасы дәүләт ансамблен җитәкләүгә филармониягә, Габдулла Тукай исемле филармониягә алып килде. Мөгай минем бу күңел халәтемне Илһам абый Шакиров юктан гына күреп алмагандыр. Чөнки без аралаша торган, очраша торган идек. Беренче очрашуым минем Илһам абый белән ал вакытларны миңа бер 12-13 яшь. Biz олы абыйым Марсель безне үзешчән сәнгать җырчылары итеп, шушы балаларны мине Фәрдия апайым белән алып килеп Казан урамында, профсоюзный урамына укытучылар йортына чыгып менеп барганда каршыбызга Илһам абый төшеп килә. Инде абый шул вакытны безнең Илһам абый битне Алла итеп күрәбез без ул вакытны. Шул заманада ук Илһам абый миңа игътибар иткәндер. Кичкенә генә малай Абый мәйтә, менә Илһам абый чаңгыда җигәргә бик ярата, нишлек икән, җигәрсен. Уларның сулышына, уларның җырчы булып, камилләшүенә ярдәм генә итә. Илһам абыйның менә шушы вакытны күргән 12 яшьлек малай инде хәзер җитлегеп 40 яшеннән узганнан соң ул миңа тагын бер кат игътибар итеп, инде минем узган юлымны күреп, ул мине менә шушы филармония фольклор ансамблен җитәкләүгә чакырды. Менә миллилек һаман да бара. Халкыма хезмәт итү. Чөнки менә безнең алдыбызда Юлиза карагыз әле менә безнең 3нче җыентыгыбыз. Онытырга мөмкин түгел. Монда фольклор музыкасының ансамбленең тамашачыларыбызга да күрсәтәгез. Анда безнең репертуарыбыздан җыелган җырлар. Алай гына да түгел, монда аларның ноты белән бирелгән. Монда безнең гастрольләр географиясе, монда безнең фотосюжетларыбыз, шулай ук монда китапның азагында бирелә. Безнең дискыбыз анда инде шушы җырларның ничек яңгыравы, ул да тамашачыга җиткерелә. Менә бу безнең 3нче җыентыгыбыз. Монда җыентыкларыбыз безнең 3 беренчесе, икенчесе, бу инде 3нчесе, беренчесен, икенчесен инде без менә быел тагын 3нче тапкыр 2нче томны дөньяга күрсәттек. Ул инде хәзер 2000 дәнәдән дә узып китте, 2000 дәнәдән дә узып китте. Беренче җыентыкта туянәдән нәшер иттек. Менә хәзер инде чират 3нче җыентыкка да җитә. Әле алай гына түгел. Менә сез әйттегез, минем шушылай миллилегем турында. Менә гомер бара, тормыш бара, мен хәзер үземнең 23нче дистәмне тутырып киләм. Аллага шөкер. Менә шушы яшьтә кеше артына борылып карый. Һәм нәтиҗәләр ясыйсың. Бик күп бихисап эшләр эшләнелгән. Һәм аның иң кызыгы ул эшләргә бер вакытта да менә мин булай эшлим, тегеләй эшлим дип, ул үзеннән үзе килеп чыккан халәтләрем һәм менә нәкъ шушындый халәт белән мин инде үземнең гомеремә берникадәр нәтиҗә ясап. Шушы узган юлымны тасвирлый торган, юлым белгән армас дигән минем гомеремә, минем иҗатыма, минем нәселемә шушылай күз аллап иҗат ителгән китап барлыкка килде. Бу китапны кызганычка каршы бүген эфирга алып келмәде, әмма тамашачыларга да, сиңа да Гөлүзә әйтеп килә, тәсим килә. Менә 30 январь көнне сезнең туган көнегездә, минем туган көнемдә Габдулла Тукай исемендәге филармония залында мин шушы китапны киң тамашачыга тәкъдим итәм. Ул бик ул китап тәкъдим итү генә булмый, монда тагын бер яңалык була. Менә соңгы елларны бер 20-25 ел безнең симфоник оркестрга кушылып татар җырлары яңгырамый башлады. Кызганычка каршы, без аны күбрәк джаз оркестры белән җырламакчы булабыз. Әмма дә ләкин менә әйтәсем килә, менә мин янәдән тамашачыларны шушы яңгырашка кайтарып алырга тыңлатасым килә. Һәм бу концертта Ильяс Камал җитәкләгән Кәрим Тинчурин оркестры белән Мирас оркестры берлектә менә шушындай яңгыраш белән җырларыбызны тәкъдим итәчәкбез. Һәм әлбәттә инде иң үзәктә ул менә шушы юлын белгән армас дигән китабны киң тамашачыга тәкъдим итү. Бу китапның беләсеңме нинди яңалыгы бар? Бу китапта мин иҗат иткән җырлар. Бу китапта мин җырлаган җырлар. Җылы хатирәләрегездә дип ишеттем. Җылы хатирәләр, монда шигъри тәлгәшләр мин укыган. Монда шулай клиплар
мен катнашымда алар бөтенесе дә хәзер biz замана үзгәреше QR код белән бирелгән. Телефонны китереп куясың, һәрбер җыр чыга. Һәрбер җырчы чыга. Җырны аларны видео сурәтләрендә, видео юнәлешендә дә карарга мөмкин, һәм шигырьләрне телевизион тапшыруларында карарга мөмкин. Бу китап кына түгел, бу менә шундый байытылган, мен үлем. Бу бик заманча китап. Заманча китап һәм бу мөгаен беренче китапларның берсе әле безнең татар нәшрендә. Һәм иң мөһиме үзебезнең милли стильдә шулай Һәм әлбәттә миллилек. Бусын инде мин чөнки мен аны каягына барсам да әйтәм, менә шушы миллилек дигән әйберне безгә югалтмаска кирәк. Ни өчен онытырга мөмкин түгел. Ни өчен җырларыбызда мин һәм әйтәм менә әле моннан 1-2 көн генә элек безнең Габдулла Тукай филармониясендә Тәртип радиосының 2 бәйгесенә нәтиҗә ясады. Аның берсе үз илемдә үз көем, икенчесе әниләр. Менә үз илемдә, үз көемдә мин жюри рәисем. Мин анда гел әйтеп киттем. Һәр халыкның үзенең иле бар. Һәр халыкның үзенең көе бар. Татар халкының иле ул безнең Татарстаныбыз. Татар халкының көе ул безнең моңабыз. Ул безнең җырыбыз. Ул бездә генә шулай. Ул бездә генә. Аны бер генә халыктан да андый моң юк. Аны хәтта аны бернинди үзгәртергә дә. Аны бары тик камилләштерергә генә кирәк. Камилләшүнең чиге юк. Менә мин ансамбль белән эшлим. Беренче адымнарны күрәм. Хәзерге адымнарны карыйм. Аерма бик Алга китеш зурдыр, шулай бит. Аерма бик зур. Шуның өчен гел менә шушы без нигезебездә шушы миллилекне югалтмау өстендә һәрбер эшләргә тиеш. Ул синең күңел халәтең. Ул синең татарлыгың. Һәм әйтәм мин балалар алдында безнең бүгенге көндә бара җырлы моңлы шигърият дигән менә без инде 20 мәктәпне Казан каласында әйләнеп чыктык. Аларның 3 концертын без бирдек Габдулла Тукай исемендә филармония залында. Балаларның безгә карата булган мөнәсәбәте, алар Кытай балаларымы? Мен моны Кытайда булган гастрольләребездән таянып әйтәм. Алар Монголиядагы балалармы? Ул Гарәп әмирлегендәге балалармы? Алар бөтенесе безнең сәнгатебезгә, татар сәнгатенә мөкиббән китеп кара. Сәнгатьнең чөнки бер вакытта да аның милләте юк. Аның миллилеге бар. Менә татар халкының да сәнгате шушы миллилеген югалтмасын. Димәк, шул рәвешле инде үзебезнең фольклор музыкасын популярлаштырасыз. Шулай бит Айдар абый. Әлбәттә. Аннан соң мин сезнең социаль челтәрләрегездә шундый мәгълүматларга тап булдым. Сез һәр вакыт берсеннән берсе матур видео язмалар да урнаштырып барасыз икән. Әлбәттә. Менә ничек уйлыйсыз, безнең музыкабыз тагын да популяррак булсын өчен ниләр эшләргә безгә? Менә мин гел әйтә киләм. Хәтта ки үзебезнең ансамбльдәге балаларга да, мин аларны балалар дип йөрмим, артистларга да әйтәм. Сез аз эшлисез. Менә хәзер мөмкинчелекләр бик күп. Менә мин бүген эфир телевидениесенә килеп бардым. Ай, рәхмәтле, мин эфир телевидениесенә безгә мине чакырып 24. Менә шушы 24 сәгать тарафыннан ул үзенең тапшыруларын биреп баручы шушы каналда миңа 20 минут вакыт бирелә. Мин бу 20 минут эчендә турыдан-туры рәхәтләнеп үзебезнең тамашачы белән аралаша алам. Шелтәрләр бик күп, социаль шелтәрләр. Менә әйтегез контактта. Ул әлбәттә мин бик каты күп кешеләрнең мин шушы битләрен карап барам шелтәрләрдәге. Мине гел ашау өчен куялар. Ашап утырганны куялар. Тегендә ял иткәнне куялар. Милләткә син хезмәт итәме соң? Ул кайдадыр җитәкче урында шундый бер пресс-секретарь булып санала. Синең шәхси тормышыңда нәрсә генә эшләсәң, ул синең милләткә хезмәт итү юнәлешендә булыр. Бәлки аралаштырып барырга кирәктер. Әлбәттә. Менә минем шелтәрләремдә ул татар милләте. Ул татарлыгым анда минем эшләгән эшем. Анда минем видео сюжетларым, анда минем фикерләрем, анда минем истәлекләрем. Алар бөтенесе дә әле мине яңа гына үземнең 2 кызым Чулпан белән Айгөлне җырлаган Салих Сайдашның Зәңгәр күлен куйдым. Бу бит шулай тәрбия. Балаларга мәктәпкә без шушы тәрбияне бирәбезме? Менә без 20 мәктәптә йөреп чыктык. Бик зур рәхмәтле мин Марат Гутовичка менә шушы комиссияга, татар теле һәм милли телләрне саклау комиссиясына. Аның йыгынтысы белән без 20 мәктәптә Казан каласында булса, һәм шулай 30дан артык районыбызда, регионнарда чыгыш ясап алдык. Һәм менә бу хезмәтне
devam ettirgeye. Şuşunday hizmetini min Мәгариф министрлыгы ашада эшлим. Чөнки балалар алдында чыгыш ясау. Ул безнең төп бурычыбыз бүген. Барысы да шуннан башланышлы бит Айдар абый. Әлбәттә. Менә оннан соң сезнең белән филармония эшчәнлегенә тагын әйләнеп кайтасы килә. Менә анда бит инде сезнең чыгышларыгыздан кала да бик күп чаралар үтә. Ул шулай ук эстрада концертлары һәм классик концертлар. Менә филармониянең ишеге һәр кемгә дә ачыкмы? Әллә инде ниндидер шикләүләр дә бар? Менә соңгы вакытларны инде күреп торасыз, замана үзгәрде. Бик күп шикләүләрне без алып ташлау белән татар милли сәнгатенә, татар сәнгате, әгәр дә аны сәнгать дип атап булса, бик күп башкаручылар һәм төрле, әлбәттә аларның һәрберсенә бәя бирү кирәк. Мин гел әйтәм, сәхнә ул күзеге. Син тамашачыны сәхнәдән тәрбиялисең. Сәхнәгә чыктың икән, тамашачы сиңа карап, инде фикер йөртә. Бу нәрсә әйтергә тели? Бу миңа уңайыкка сарыфмы моның фикерләү, моның сәнгате. Или яисә бу тискәре йонты ясый торган сәнгать. Менә без шушыны уйларга тиеш. Шунысын Габдулла Тукай исемен йөрткән, ул Габдулла Тукай исемен йөртә торган филармониягә да һәрбер теләгән һәр кешегә дә сәхнә ачык дигән әйбер түгел. Без анда уйлашабыз, фикер йөртәбез. Бу коллективка, бу төркемгә, я бу башкаручыга бу сәхнәне биргән мөмкинме? Аның сәнгати дәрәҗәсе маңа туры киләме? Безнең филармониядә бит югары дәрәҗәләр. Без татар милләтенә хезмәт итү дигән сүз куелмый. Татар милләтен шит ил Тамашачысына да күрсәтү. Татар милләтенә шулай шит ил сәнгатендә тәкъдим итү. Рәсәй күләмендәге сәнгатендә тәкъдим итү. Менә шушы юнәлештә, менә әйтик, безнең 5 декабрьдән 15 декабрьгә филармония фестивале кысаларында менә безнең буклетыбыз. Менә моны без шулай карап кына чыкта, сызсак та монда безнең төркемнәр белән беррәттән джаз оркестр белән, безнең Анатолий Иванович Шутитель халык уен кораллар оркестр белән беррәттән монда Рәсәй күләмендәге зур коллективлар. Менә Удмуртиядан килгән Италмас коллектив. Әйтик, инде Константин Райкинны әйтеп тә торасы юктыр, аның кем икәнен. Менә карыйбыз тагын монда Сергей Мазаев төркеме. Монда менә шушындай төркемнәр, хәтта филармония сәхнәсендә бүген көндә балетлар бара. Бүген көндә оперетталар бара. Менә Мистер X бу Петербург опереттасы. Бу инде югары сәнгать. Югары сәнгать. Һәм әйтәсе килә, балалар өчен менә ялкаларыбыз. Әлбәттә инде бик хыялланым татарча. Чөнки бу инде бүгенге көндә бик берастәге нигәдә шапкыра, фантазиягә да шапкыя татар ялкаларында биреп булыр микән дигән уем җири башымда. Чөнки әлбәттә балаларны тарту бик авыр, әмма менә шушы сәнгать дәресләреннән соң җырлы моңлы шигъриятны балалар алдында биргәннән соң, мәгәен әгәр дә син бу татар ялкаларын айдар матур итеп балаларны кызыксындырырлык итеп эшли аласың икән, шүрәлеләр белән, су аналары белән, безнең кыш бабайыбыз белән мәгәен бу шулай балаларга бик кызык булыр иде дигән уем бар. Насыйп итсен, менә монда безнең 20-га якын ялкабыз. Бу безнең халык уен коралы, менә Снегурочка, бусын инде безнең Анатолий Иванович җитәкләгән халык уен кораллар оркестры бирә. Монда менә джаз оркестрының новогодний путешествие красный шапочки, аленький цветочек, һәм бременские музыканты, монда инде безнең лектория. Әмма дә ләкин бу әйтми, фольклор-музыка дәүләт ансамбле балалардан җырактыр икән, мин инде әйтеп үттем сәнгать дәресләрен. Аннан соң без менә киң тамашачыга шушы филармония залында мастер-класс дигән бер концерт бирдек. Бик бай программа көтә икән безнең тамашачыларыбызны. Насип булсын. Алла бирсә. Айдар абый, менә шушы урында ансамблегыз башкаруында Ермәк биюен бәлки карап бетербез. Әйдә, рәхәтләнеп. Һәм шул ук вакытта тамашачыларыбыз хозурына мастер-класс, концерт хакында да мәгълүмат бирербез. Бергәләп карыйк әле. Игътибар экранга. Күптән түгел Татар дәүләт филармониясендә Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле мастер-класс концерт тәкъдим итте. Шараның форматы да, аталышы да үзенчәлекле. Бу нинди хикмәт? Чөнки менә мин тарихта мондый концертны хәтерләмим. Чөнки бер генә коллективның да, бер генә профессиональ коллективның да киң тамашачыга үзенең ничек итеп концертка әзерләнүен. Һәм менә бу
концерт номері болып, инде сәхнәгә шыққан әсәрләрнең артында ни кадәр зур хезмәт торганын белми тамашачы. Менә минем бүген шуны күрсәтәсем килә. Чөнки һәрбер әйберне тиеш дәрәҗәгә җиткереп, аны сәхнәдән тәкъдим итү өчен тамашачы ул бик зур хезмәт. Ансамбльнең һәр әгъзасы универсаль артист исемен йөртә. Алар җырлыйлар да, бийләр дә, шуңа өстәп музыка уен коралларында да уйныйлар. Biz монда ничек шөгыльләнүебезне киң тамашачыга күрсәтәбез. Без монда материалны каян алабыз, мәсәлән, фольклор материалны туплау ул шулай бик авыр. Без монда шулай музыка уен коралларында күрсәтәбез. Мин бундай концертны, мастер-класс концертны башта профессионаллар гына күрсәткәне бу май аенда булды. Бу мәдәният министры белән берлектә, алар белән киңәшеп, 300-гә якын республикабызның үзешчән сәнгать җитәкчеләре, коллективлары җитәкләүчеләргә, үзешчән сәнгатьтә катнашучылар, алар бу концертны шулкадәр җылы итеп кабул иттеләр ки, шушыннан соң инде мин бу концертны киң тамашачыга да күрсәтәсем килде. Шара ярмәк биюе белән тәмамланды. Аның бер өлешен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Аса, безнекеләр баса, шулай бит Айдар абый. Шөкер. Аннан соң сезнең менә бу барлык эшчәнлекләрегездән кала, шигырьләр укырга яратуыгыз хакында да беләбез. Моны инде шигырь уку дип әйтү бик дөрес тә булмас. Сез инде шигырьләрне бар күңелегезне салып, тамашачылар хозурына җиткерәсез. Бәлки бүгенге тапшыруыбызны да берәр шигырьгез белән тәмамларбыз. Шулай итик, менә Гөлүзә әле без күптән түгел генә әниләр дигән бәйгегә нәтиҗә ясадык. Тәртип радиосында менә анда да мин Рөстәм Миңгалинның Ана хатына юллар дигән шигырьне укыган идем. Менә шушы шигырь белән мин бүген тамашачыларга үземнең якты теләкләремне җиткерәсем килә. Безгә күрешергә насыйп итсен. Саумы, әнкәй. Шикәрен чәең бармы? Дигәнсең. Апа белән энекәш язалармы? Дигәнсең. Хатыгызны еш алам. Шикәрем бар, балым бар. Тик балымның тәме юк. Янымда юк. Балалар. Сез кайтарган өстәлнең өсте ил көзеге кебек. Куркып калам шуңарда йөземне ялгыз күреп. Җайсыз булды ул өстәл. Ашъяулык шуа анда. Кайтып чык, әле балам, бер вакытың булганда. Шул өстәлне чыланга чыгарып куйыйк әле. Кертик әткәң ясаган фанер өстәл. Өстәлне. Айдар абый, бик зур рәхмәт сезгә бүген безнең студиябезгә килгәнегез өчен. Рәхмәт булганыгыз өчен, сезнең эшләрегезгә, сезгә карап сыкланабыз. Алга таба да әлеге зур эшләрегездә уңышлар телибез. Иң мөһиме исән сау булыгыз. Сау булашабыз. Исәнлектә. Алла бирсә, күрешергә язсын. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Киләсе атнада шушы вакытта очрашырбыз. Сау булыгыз.